Салават күпере журналы белән әкият дөньясына сәяхәт ит. Тыңлаусыз Макмай, акыллы кәҗә, нечкә күңелле су анасы, ярдәмчел шүрәле, шаян күбәләк белән таныш. Габдулла Тукайның иң матур шигырьләрен һәм әкиятләрен тыңла. Тик тизүк уйный кеше зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлейм шартымны сиңа. Яхшы тыңлап тор. Мауктыргыч уеннар уйна, кызыклы видеолар кара. Кара әле, бу юл нинди киң? Ә сукмак? Тар. Афәрин, дөрес әйттең. Зөбәйдә һәм аның әтисе Алмаз белән яңа хәрефләр өйрән. Дуслар, хәлләр ничек? Хәреф өйрәнеп буламы? Салаватикларга ияреп матур җыр җырла. Кояшлы язны Салават күпре белән бергә каршыла.